Без бүген Чаллыдагы 42-нче мәктәптә кунакта. Һәм безнең бүгенге героебыз ул Эльвина Вәлиева. Эльвина 3-нче сыйныфта гына укыса да, аның беренче китабы дөнья күрде. Аның шигырьләре һәр даим безнең көмеш куңгыравың беренче битләрендә басыла. Әле без аның үзе турында да язган идек. Менә ул сан биредә өстәлдә ята. Монда син Татар кызы бәйгесендә катнашкан иң ахрысы, әйме? Әйе. Мин үземнең укытучы белән, Лилә Флюсы белән мин бардым Татар кызына һәм финалга чыктым. Иң гүзәл кыз номинациясендә җиңдем. Визитка белән мин шигырь яза башладым һәм инде китте минем теләгем. Шушы бәйгедә визиткага әзерләнгәндә, әйме? Үзең турында сөйләргә әзерләнгәндә син үзең турында шигырь яздың. Әйе. Һәм шуннан инде шигырь язу теләгең туды, димәк. Әйе. Бүгенге көнгә ничә шигырең бар? 15 шигырь бар. Шушы кыска гына вакыт эчендә, димәк, әле син бит кыш көне генә конкурста катнашкан идең. Әйе. 15 шигырь иҗат иттең. Әйе. Бу китапта бик матур бизәкләр, бик матур рәсемнәр төшерелгән. Аларны кемнәр ясады икән? Доминик һәм Валерия миңа булышты. Алар безнең мәктәп укучылары. Мы придумали свои подписи, и они запрятаны на работу. Их надо находить. Это такие как мини-задачки. Они здесь на каждых рисунках. Здесь, вот здесь она, вот здесь. И вот их надо искать. Вот здесь. Это называется подпись автора. Да. У меня она как буква В обозначается. Потому что меня зовут Валерия. А у меня буква Д, потому что я Доминика. Минем яраткан шигыремне укып китәм. Укытучы әбием. Әбием укытучы, хәзер лаеклы елда математик фәнен укыткан ул мәктәптә. Авылга кунакка кайткач, әби мине өйрәтә, тигезләмә, мисаллар, мәсьәләләр эшләтә. Мин белмәгән җирләрне аңлата тыныч кына. Никадәр сабыр әбием, акыллы, тырыш, тыйнак. Калькулятор тиз чутлый да, башны эшләтү кирәк. Әби математика серен өйрәткән өчен рәхмәт. Минем әбием дә укытучы булган, әнием дә укытучы булган һәм үзем укытучы булырга телим. Мин бу китапны әбиемә, бабама, бар туганнарыма бирәм. Сабантуй булгач, мин аларга бүләк итәм.